Йөрәк тынды. Шомлы уйлар керә минем нечкә күңелгә. Ялгыз кеше түгел, ялгыз күңел яна икән утлы күмердә. Күңел әрни, йөрәк рәнҗи төсле бер нәрсә дә ачмый күңелне. Галәмдәге түгел, минем эчтә ахыр заман шушы түгелме? Кайда калды, кулга ялкын тотып, диңгез гизеп чыгар чакларым? Нигә алар юырталар гына, әкренәйде, чапмый атларым? Уйланамын. Бирер сорауларым сорау булып кына калырмы? Гомер көзләремә тиклем шәүлә булып, минем арттан куып барырмы?